концертта. Шаккаткыч. Амин абый. Иң беренче тапкыр, моннан 19 ел элек, сез хәтерләсәгез, без әле Нижнекамскига күчеп кенә килгән вакытта Илфак белән, нәкъ менә Мунча ташында, нәкъ менә Гамил абыйлар белән мин зур сәхнәдә, менә шушы сәхнәдә беренче тапкыр чыгыш ясаган идем. Бер нормальный җырым юк иде, ике җырым, берсе Колорадский жук турында иде, Колорадо коңгызы дигән. Берсе Күңел дигән җыр, ул сигез минут бара иде. Ы-ы-ы-ы-ы, шундый әкрен генә. Әллә жәлләп чыгардылар шунда сәхнәгә, но иҗат юлы нәкъ менә шушы Түбән Кама шәһәрендә һәм Мунча ташы белән башланды минем. Әгәр дә шул вакытта берәрсе миңа әйткән булса, берәр кайчан Гамил Әсгать улы чәчкә күтәреп синең концертыңа киләчәк дип, мин Гамил абый ышанмаган булыр идем. Сез безнең өчен бүген дә бик зур, кул җитмәслек олы шәхесләр, зур ихтирамлы кешеләр. Рәхмәт сезгә миңа күрсәткән игътибарыгыз өчен. Илсөя Бәдретдинова. Чынлап та шулай дуслар, исәнмесез, хәерле кич теләүчеләр. Чынлап та шуны уйлап утырдым әле, Илсөя. Әле анда бит хәбәрдәшләр кайтарып та җибәрделәр. Бу нинди җыр дип, сине озатырга чыккач әйттем. Әле мин әйтәм, концертына билетлар табып булмас дип Илфат белән шыгырдап көлдек тә әле. Менә шул көн килеп җитте. Менә бу синең тырышлыгың, синең шушы теләгеңне тормышка ашыру, шуңа лаек сине канатландырды һәм син халкыбызның йолдызына әйләндең һәм халык сине, син өскә менмәдең, син алар арасына кереп утырдың. Шуңа күрә син үстең һәм иҗади яктан да бик баедың. Мин сиңа рәхмәтле. Вот Илфак мәрхүм инде, без гаиләләр белән дә очраштык бит шәһәрдә. Бергә-бергә. Син түзгәннәрен, күргәннәрен мин дә беләм. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә киләчәктә сиңа шушы халык арасыннан әллә кая ерак китәсе булмасын. Әйе, бу звание белән дә хәйран суздылар. Аннан соң бозылып кына китмә инде. Һәм ни, чәчәк сиңа менә ни, мин чәчәк бик часто алырга җитешмим. Кердем дә әйтәм, миңа Ненормальный чәчәк бирегез әле. Ә нишләп ненормальный дип әйтәм, бирәсе кеше ненормальный. Ярый әле кызым белән кергән идек, әйтә, әти менә гексофил дигән Постоянно тора торган чәчәк ди. Шиңми бер дә. Шуннан соң вообще ошаттым инде мин аны. Я, менә утыртып куясың ди, инде шул килеш хәйран нервыңа ошап торыр әле ул. Шуңа күрә мин сиңа чын күңелдән сиңа бу чәчкәләр, гаиләбез исеменнән әле мин тагы үзем белән тагы ике мин өч хатын белән килдем бүген. Чөнки ни, сине күрәселәр килде, Алсу да монда менә. Киләчәгең иҗади уңышлар сиңа. Ниһаять, бер Алла бирсә, нормальныйрак безгә ошаган берәр нидә табып куйсаң, белә инде, халык белә үзең. Юк, хотя бы без карават сөйләбез, мунчада сыртыш кылган булса да. Шуңа күрә мунча сүзен кыстырмыйча булмады. Матур уңышлар сиңа. Мин сине хөрмәт итеп килдем. Бу нидән әле сугыштан гына кайттым. Теге уникстан үзең беләсең ничек кайтканны. Ул шунда булдык һәм тагы гастрольләргә менә Ходай Тәгалә беренче мартны бирде. Күрдем, сөенеп, шатланып утырам. Алга таба! Бәдретдинова. Мең рәхмәт, Гамил абый. Озак яшәгез. Алсу ханымга зур рәхмәт, Рүксәнә. Бигрәк приятно инде.